Гомрем көзе, юлы буйлап атлыйм. Әле кичә генә яз иде, ак каенлы, гүзәл яшьлек иде, йөрәкләрдә сөю, наз иде. Ходаема, язмышыма рәхмәт, шөкер ана кылам барына. Уфтанмыймын, һичбер зарланмыймын, дөнья карасына агына. Ой хыялда үткәннәргә кайтам, берчә моңсу, берчә шатлык та, үткән гомер. Әйдә, үтә бирсен сәламәтлек тигез картлыкта. Алда әле, Ходай язган булса, җырланасы йөрәк җырларым. Сез дуслардан, гади халкымнан, аерылмасын барыр юлларым.